Гадәттәгечә тапшыру азагында блиц. Һәр музыкантка без шундый сорау бирдек. Әгәр дә сезгә татар музыкасын бер җир белән тасвирларга туры килсә, кайсы җырны сайлар идегез? Mingä eli inkallıkka diskten uylasam, andan içeri var lakinde birisi herhalde potpuri bulurdu. İkincisi elbette Big Aybet aranjirovka irkecirlagan sular boylar. Вот что меня sizga татар музыкасы. Ну, лично для меня татарская это связано с гармошкой обязательно. Ну, такие детские всякие воспоминания, завязки, с этим уже ничего не поделаешь. Вот. Это что-нибудь Ильхам Шакиров, именно с гармошкой. Вот. Я бы поставила Файзи. Да. Либо Файзи, Сайдашев. По-моему, так благородно, круто и культурно. Бәтті алқанатны қояды. Әгәр дә йомшаграк кеше икән, алқанатның бер балладысын қояр идем, мәсәлән. Язмышны, мәсәлән. Современ прогрессив икән, берәр авыр җырны қояр идем. Һәм қоям да. Алқанат төркеме шуның өчен эшләнгән иде инде. Чөнки без үзебез тыңласы килгән музыкаларны, үзебезнең музыка тыңласы килгән кешеләсе килде, үзебез тыңларга теләгән музыканы һәм үзебезнең дусларга тыңлатасы килгән музыкасын эшләргә. Су буйлап җидегән шишмә, Фарида Кудашева җырлаган Син генә иркәм. Тагын шундый халык моңлы җырлары.